Сәлем достым, безне яратучылар һәм интернет дөньясында безгә битараф булмаучылар. Бүгеннән башлап без сезнең белән Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының видео көндәлегенең беренче битен ачарбыз. Бүгеннән башлап без сезгә театр дөньясындагы барлык вакыйгаларны күрсәтеп барачакбыз. Нәрсә соң ул видео көндәлек? Әлбәттә сораулар туа. Видео дигәч сез театрда барган спектакльләрдән өзекләр, үткән спектакльләрен тулысынча күрсәтү, төрле артистлар һәм дә инде театр вәкилләре белән интервьюлар дип уйлыйсыздыр, ләкин ялгышасыз. Видео көндәлек үз эшенә сәхнә артындагы театр тормышын алачак. Ничек артист спектакльгә, репетициягә килә, ничек ул режиссер белән эшли, ничек ул буфетта үз-үзен тота һәм ничек ул ял итә. Хәтта грим салганда бәлки күрергә насыйп булыр. Достым, әгәр дә син әзер икән, киттек. Бу атнада театрыбызда күптән көтелгән вакыйга булды. 13 октябрьдә Татарстан Республикасының мәдәният министры Айрат Сибагатуллин Кытайга китүче артистларыбызга, театр хезмәткәрләренә хәерле юл теләргә килгән җиреннән ниһаять Галиәскәр Камал театрына директор билгеләнүе турындагы буйрыкка кул куелганлыгы хакында игълан итте. Бүген яңгыр ява, тиге әйбәт һәм чиста юллар, уңышлы булган дип әйтәләр. Сезнең директорыбыз басында бастыра. Кичәдән бeri ул директорсыз. Директор итеп Галиәскәр Камал театрына 2007 елдан маркетинг буенча директор урынбасары булып эшләгән, бу елның февраль аеннан директор вазифаларын башкарган Илфир Якупов билгеләнде. Театрыбызда тагын бер олы вакыйга. Ул да булса, Мулла спектакльнең премьерасына әзерлек. Спектакль өстендә эш инде 17 августта ук башланган иде. Ни өчен пышылдапмы? Чөнки репетиция вакытында театрда тавышланырга ярамый. Ну, сразу имейте. Сәмсез иптәш лейтенант. Анаш. Нигә? Мулла. Туфан Миңнуллинның соңгы пьесаларыннан берсе. Спектакль әлеге данлыклы драматургның якты истәлегенә багышлана. Спектакльнең режиссеры Фәрит Бикшәнтәев үткән җәйдә булып узган трагик вакыйгалардан соң Мулла спектакльнең куелышы тамашачы өчен көтелмәгәнчәрәк булыр дип саный. Понятие религии и понятие веры, мне кажется, это совершенно разные вещи. Это абсолютно разные вещи. И вот здесь надо разобраться. Все-таки что же на первом месте стоит? Мулла ролен Эмиль Талипов башкарачак. Эмиль үзенең героен көрәшче итеп күрә. Иң беренче чиратта үз-үзе белән көрәшүче итеп. Настолько все это безнадежно, кажется, конечно, с одной стороны, что не говорили, вот сейчас мы делаем сцену, руки отпускаются, и разочарования какие-то у человека. Хочется видеть борцом. Спектакльнең премьерасы 3 көн дәвамында барачак. 7, 8 һәм 9 ноябрьдә. Бүгенге тәүге чыгарылышыбыз шушыннан гыйбарәт. Киләсе очрашуда без сезгә театрыбызның Кытайга сәяхәте турында сөйләячәкбез. Тиздән безнекеләр данлыклы Европа дип исемләнгән 5-нче Халыкара Кытай милли театры фестиваленнән кайтачаклар. Әйтеп бетер алдым. Шулай ук сез Мулла спектакле белән дә якыннанрак таныша алырсыз. Иң кызыгы Эмиль Талипов һәм Искәндәр Хайруллиннарның үзләрен күрә алачаксыз. Әлеге язманы сез Галиәскәр Камал театрының рәсми сайтында, шулай ук YouTube һәм ВКонтакте сайтларында таба алырсыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Посмотрим, кто кого. Әгәр син бұрсыл икән, мин кувалды. Алла интегәндә инде шушы сүзләр. Текстлар үлә бак. Үлә мин. Ол красиво. Ну зато чакмыйм. Ущерб театр. Переиграла раз. Әзрәк арттырып җибәргән. Җитми калса, ялганган булыр, эзләнгән булгандыр инде, иске булгандыр. Буларга чашка төтмәй, әллә ничә аттылар инде. Безнең Муллада бу 3-нче. Мивәлия белән берсен мин тагылаттым ишек артында. أنغمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إياك نستعين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. Репетиция с номером. Торника.